укытучысы 2021 Хөнәри бәйгесенең муниципаль этабын йомгаклау тантанасына җыелдык. Соңгы 10 елда мәктәп күп үзгәрешләр кичерде. 21 гасыр баласы белән эшләү алымнары, укыту, тәрбия оештыру да зур үзгәрешләр таләп итә. Укучыны мөстәкыйльлеккә өйрәтү генә җитми, ул үзенчә фикер йөртергә, өлкәннәр кушканнан чыгып түгел, үз башы белән эш итә белергә. Теләсә нинди үзгәрешләргә яраклаша алырга сәләтле булып җитлегергә тиеш. Булар барысы да укытучыга зур бурычлар йөкли. Мәгариф хезмәткәрләре кырында да, мәдәният хезмәткәрләре кырында да үзебезнекеләр дип дәшә алам. Чөнки инде гомеремнең күпме өлеше сезнең кебек мәгарифкә багышланган. Бүгенге көндә дә мәгарифтән читтә йөрибез. Инде аз гына читкә тайгылып, бер генә факт дип әйтим соң инде бүгенге көндә безнең үзенең гомерен дип әйтергә кирәк инде мәгарифкә багышланган бик хөрмәтле кешебезнең туган көне юбилее. Шуңа ул Ләйсән Фуатовна, шуңа инде белмәгәннәр белеп калыгыз. Әйдәгез бергә аның туган көнен котлайык. Гомумән белгәнегезчә районыбызда мәгарифкә безнең игътибар артканнан арта бара. Менә община инде җитәкчелеге аның көче шушы мәгарифкә күбесе китә дип әйтергә кирәк. Һәм шуның аркасында да инде безнең һәрбер юнәлеш лицаттан алып техникумга кадәр инде үскәннән үсә, авторитеты артканнан арта бара. Һәм инде алга таба да бу үсеш тукталмас дибез. Чөнки инде алга бик зур планнар куеп эшләп киләбез. Һәм инде әйтергә кирәк, менә бу яңа мәктәп, гимназия төзелүдә шуның бер күрсәткече булып тора. Һәм инде аның башлангычы булып менә бу август конференцияларын үзебездә кабул итү. Бүгенге көндә республикада иң зур мероприятие ул август мәгариф хезмәткәрләре август конференциясе. Авыл хуҗалыгы кыла түгел, башкасы да түгел. Иң мөһим президент тарафыннан кабул ителгән мероприятие менә шу август конференциясе. Һәм инде чыннан да бу бик җаваплы адым. Инде бергә ала берсә сезнең ярдәм белән бу мероприятияны башкарып чыгарга насыйп булсын иде. Һәм инде шуңа бәйләп әйткәнемчә, гимназия 460 урынлык гимназия төзелеп килә безнең инде эше башланды. Инде буквально 7 айда июль ахырына безнең гимназия тапшырылырга тиеш була. Бу инде беренче, икенче мәктәпне безнең күпмедер җиңеләйтү, балаларын күпмедер анда күчерү белән дә уйланган. Шул исәптән инде президент тарафыннан безнең куелды максатларда. Без инде полингваль соңгы арада полингваль дигән мәктәпләр турында бик күп сөйләнелде. Инде бу тарафта безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич инде аерым задание бирде. Бу гимназия безнең әзерләргә тиеш була инде үзебез татар халкының элитасын дип безнең матур итеп әйткәндә, русча итеп әйткәндә элитасын әзерли торган уку йорты булырга тиеш. Һәм инде чыннан да татар язмышын саклап килә торган, һәм инде татар халкының гореф-гадәтен, культурасын алга таба да үстерә торган шәхесләр шушыннан чыгарга тиеш була безнең алга берсе дибез. Ел укытучысы бәйгесенә килгәндә, чыннан да бик әһәмиятле бәйге дип исәплим. Инде 68 кеше безнең катнашкан, уннан 10 кешенең берсе безнең мәгариф хезмәткәрләренең катнашкан. Инде кемнәр катнашкан, чынлап та рәхмәт әйтәсем килә, чын күңелдән. Ул гади юл түгел. Шул вакытта һәрбер укытучы минемчә бу юлны үтәргә тиеш. Чөнки инде монда беренчедән үзең башкалар белән чагыштырып үзең карыйсың. Шул вакытта инде кешенең бәясен дә, читтән карап торган кешеләрнең бәясен дә ишетәсең. Инде бу һичшиксез кешенең үсешенә, шәхеснең үсешенә, укытучының үсешенә китерә торган мероприятие дип әйтәсем килә. Һәм инде чынлап та табигать законнары буенча карасак, безнең һәр нәрсә ниндидер смысл жизни дигән кебек эзләсе юк. Безнең инде һәрбер смысл жизни үсештә. Кайсы нәрсә генә алсак та, агачмы, хайванмы, һәр вакытта да үсештә үзенең навыкларын, күнекмәләрен арттыру, ныгыту, үстерү өстендә бөтен табигать шундый юнәлештә эшли, яши дип әйтергә кирәк. Һәм инде һичшиксез кешедә шундый булырга тиеш. Укытучылар
Инде шуннан да үзем дә укытучы булгач, инде бер яктан авыр хезмәт. Кай вакытта инде тыңламас вакытта да мөмкин, ләкин шул вакытта аларның күңелләре чиста, һәм инде менә шул чиста атмосферада эшләү инде ул тоже зур бәхет дип әйтәсем килә. Һәм инде сүземне йомгаклап, менә шул бәйгедә катнашучыларга һәрберсенә чын күңелдән рәхмәтләремне җиткерәм. Шулай ук районыбыз башлыгы Инна обществосыннан зур рәхмәтләр. Инде үзегезне сынагансыздыр. Алга таба да инде менә зона турларында, төп турда үзегезне камил яктан, бар яктан булдыклы итеп күрсәтергә насыйп булсын. Һәм инде основной критерийларны үтәп чыгып, инде җиңүләр белән дә Актанышка кайтырга насыйп булсын. Рәхмәт барыгызга да, исән сау булыгыз.